Всем хәерле кич. Минем исемем Гөлнара Яруллина, я координатор штаба татар Москвы. Монда бармы беренче тапкыр булган кешеләр? В Телеграме есть большой чат молодежный, студенческий, где мы делали опрос и звали сегодня людей, кто с Сабантуй познакомился. Вот. И бүген без сезнең белән традицион якшәмбе яшьләр кичәсен уздырырга булдык. Безнең, беләсез инде, бу июнь-июль айларында бик күп Сабантуйлар уза. Без бөтен федераль Сабантуйларда катнашабыз. Менә беренче федеральный Сабантуй сельский булды, ул Астрахань өлкәсендә. Анда безне кунак бик зур, яхшы итеп кунак иттеләр. Хәзер дә бөтен шәһәрләрдә, төбәкләрдә Сабантуйлар уза. Менә кичә бер ничә җирләрдә, зур шәһәрләрдә Сабантуйлар булды. Гомумән, ул Санкт-Петербургта 1 июль Сабантуй булды, бездә Мәскәүдә кичә булды. Һәм менә Рөстәм абый, Рөстәм Фәйзуллович Ямалиев Кемеровода булды. Һәм Рөстәм абый әйтмешли, кичә Сабантуйда кем булган, аларның битендә күренә бөтен нәрсә. Менә без кичә гребледа катнаштык, менә инде бишенче тапкыр, 5 ел арасында без Мәскәү Сабантуенда гребля үткәрәбез. Анда һәр елны катнашабыз, һәр елны татар командасын җыябыз, егетләрне һәм кызларны. Кичә дә без, әлбәттә, катнаштык. Бәлки, бик беренче урыннарны алып булмады инде бу елны. Бу елны без беренче урыннарны Башкортостанга бирдек. Бүләк иттек. Бүләк иттек. Кубок передали, да? Һәм һәр елны менә шулай итеп, кем икенче елга катнашасы килә, менә егетләр безнең монда, без аларны бүген чакырдык. Алар белән сөйләшәсез дә, сорыйсыз, ничек үтә ул. Если будет желание, если хотите участвовать на гребле, тоже можете на следующий год уже с нами участвовать в гребле. У меня кызлар, у нас женская команда. Давайте их поприветствуем, поблагодарим. Хотим огромное спасибо, что приняли участие. В любом случае, это огромного стоит, потому что каждый год на Сабантуе приглашаем всех участвовать, но не все, ну, соглашаются. А вот есть люди, которые какой второй год уже подряд гордо несут имя татарской нации и хорошо и здорово представляют нашу нацию на Сабантуе татарском. Вот. Также у нас много активностей. Вот следующее Сабантуй у нас будет 8-9 июля. Всех приглашаем на Сабантуй в Нижнем Новгороде. И прям в городе будет федеральный Сабантуй, Волжский. Также можно поехать все вместе, например, поезда «Ласточкадан» да 4 сәгатьлек поезд бар. Менә без шулай итеп бу икенче атнага ялларда Нижний Новгородка сезне чакырабыз. Барасыгыз килсә, бәлки, кем анда була инде уже, может, кто-то в Нижнем Новгороде будет, в деревнях. А кто из Нижнего Новгорода? Буласыңмы? Киләсеңме? Все, давай күрешәбез. Если есть возможность, тоже приезжай. Город будет в городе, в парке Сабантуй. Менә монда күп кеше беренче тапкыр килде бит, да, менә шулар. Безнең инде максат, без аны гел әйтәбез, гел әйтәбез. Без, әйдәгез, татарча сөйләшәйек. Менә монда без җыелабыз татар телен сакларга, бу зур шәһәрдә. Киләсе буыннарга аны тапшырырга җыенабыз. Шулай итеп, татар теле туры саклау турында үзара менә сөйләшегез. Менә кемгә кирәк татар теле? Мин гел сездән сорыйм. Безгә генә кирәк ул. Шулай бит инде. Менә шулай итеп сезнең дуслар бар, значит, туганнар, сөйләшегез, тырышыгыз, укыгыз. Менә 50% татарлар татарча вообще сөйләшми. 50% татарлар укымый, язмый, да? Менә татар телен, хәзер татар китаплар әз укыйлар. Менә без һәрберегезгә бирәбез монда гәҗит. Менә бүген кем алыгыз гәҗит, анда татар гәҗитләре. Менә әбиләргә, дусларга өләшерсез инде. Принимайте участие, от вас требуем активности. Менә Сабантуй, нәрсә ул Сабантуй? Менә сезнеңчә, нәрсә ул Сабантуй? Праздник после посева. После посева, да. Всегда Сабантуй, всегда проводился до в мае, в конце, в начале июня. И вот в советские времена он перешел уже на июнь месяц. Это вообще праздник плуга называется, когда вот лошади освобождались в деревнях, когда немного работы меньше перед сенокосом. Люди, вот это был Сабантуй, он очень ожидаемый. Для татарской нации это вот такой, значит, как Олимпиада. Это он наш главный праздник. Люди готовили какую-то красивую одежду. Ребята все выступали там на соревнованиях. Вот вы задумайтесь, такое бревно, которое воткнуто в землю, да? Это чтобы на крепость нападать. Мешками это тоже тренировка. Борьба – это сила. На шест поднимались, потому что как смотровое дерево всегда было. Поэтому это было такое иносказательное, если подумать, все это не то, что подготовка к войне, к обороне там, но такой вот был воинственно немного. И в то же самое время все там конкурсы, они такие юморных очень много, так ведь? Вот там с закрытыми глазами горшок, с закрытыми глазами ножницы, значит, это. Вот таких очень много. Вот подумайте, Сабантуй все вот девушки, ребята, его ждали, потому что там знакомились люди. В формате Сабантуя, вот что мы везде пропагандируем, и чтобы в формате Сабантуя проводился Аллагай и вечера знакомств. Чтобы с этого Сабантуя люди уже через, может быть, на второй день никьях читали, понимаете? Вот это Сабантуй, это общение, это знакомство, тусовка такая, основная татарская тусовка. Мин инде элек тә сезгә әйткән бар, менә бәләкәй балалар, племянниклар, барсын да Сабантуйга алып барыгыз. Вот, может, взрослые люди, многие вот на Сабантуй, проводите их, значит, сводите, им тоже очень приятно. Потому что Сабантуй для нас, это вот у нас он на генетическом уровне, у нас он в крови. И вот надо как можно, вот я был, например, я в прошлый раз вам говорил, я был в 10 дней в Нижнекамске, то есть 10 дней в Татарстане, вот я был в Заинске, Нижнекамске, Тукаевском районе, Набережных Челнах. Вот. Я же говорю, вот все нас знают, все нас приглашают, но, значит, вот в Нижнекамске, вот YouTube посмотреть, вот самый показательный Сабантуй, не потому что я оттуда родом, да, вот там параллельно Сабантуй идет для детей. Вот нас всех здесь связывает то, что мы все татары, так ведь? Что у нас прошлое такое, великое прошлое у нас, вот, такого ни у кого нет, у нас же там татар. У нас столько людей, которыми мы можем гордиться, которых ставить в пример. Это герои, ученые, военачальники, татары. Вот, поэтому это у нас особая нация, хотя мы не сравниваем ни с кем, но все равно. Поэтому вот у нас, вот у нашей нации Сабантуй, это он такой, значит, очень важно. Вот, к сожалению, к великому, вот, в прошлом году было 4 федеральных Сабантуя. Вот я один был на этих Сабантуях от всей Москвы и Московской области. Вот из Москвы никто не ездит на федеральные Сабантуи. Вот, я был на 4 федеральных Сабантуях в прошлом году, нынче вот в Астраханском в виде исключения нас было 2, значит, да? Вот, поэтому вот тоже все нас знают, значит, все подходят. И вот был федеральный Сабантуй в Кемерово. Шахтерский Сабантуй проводится только 3-й раз. Федеральный проводился 23-й раз. А что такое шахтеры? Вот вы представляете или нет? Черные, смазанные. Шахтеры, шахтеры. Это очень почетная, элитная профессия была. И люди, когда заканчивались поливные, эти уборочные работы, люди уходили на шабашку или в Донецк, или в Кузбасс. И когда была Столыпинская реформа, нужно было поднимать уже там промышленность, очень много татар в начале века уехали в Кузбасс, Новокузнецк. И у нас шахтеры отличаются тем, что татарские династии очень много. Дед, прадед, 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 вот так вот шахтеры, шахтеры, шахтеры. Поэтому для татарской нации профессия шахтер это какой-то было такое, значит, и финансово, и политически, и какой-то вот, например, из деревни люди уезжали на шахту, всю зиму проводили на шахту, некоторые из них возвращались с украинскими и татарскими женами уже в конце, или же оставались там. И поэтому было такое смешение народов, так сказать. Вот. Ну и был, значит, такой пример. Это не каждый мог работать на шахте. Чем и татарская нация отличается, мы самоотверженные, трудолюбивые, такие духовитые, такие мы. Поэтому на шахтах работали татары и добывали уголь и для царских временах, и для России. И вот Столыпинская реформа была, поэтому создался Кузбасс и Новокузнецк. А потом уже во время войны Тоже нужен был уголь везде, да, и тоже опять татары, татары были, значит, мобилизованы, поехали на Кузбасс, в Донецк, значит, и вот татары тоже добывали уголь. И вот поэтому для татарской нации профессия шахтер, она у нас тоже вот как-то связана с татарами. И вот было принято решение, значит, Всемирным конгрессом татар 3 года назад провести Сабантуй шахтерский, чтобы династии собрать вот со всей России. И вот это была очень хорошая идея, хороший такой. И вот нынче был 3-й год. Да? В прошлом году был в Новокузнецке тоже Сабантуй, тоже опять от Москвы. Я один стоял, значит, с вывеской «Московский шахтер». Да? А нынче был он совмещен в Кемерово. И шахтерский, и 23-й год. Но это главный Сабантуй был, значит, где было такое, ну, это федеральный он. Там присутствовали все татарские организации России, там присутствовали все звезды эстрады. Значит, там присутствовало правительство, там присутствовал президент Татарстана, да, глава, значит, Кемеровской области, депутаты. Вот, в общем, очень был высокий уровень. И вот тоже, значит, что нам хорошо? Хорошо, что круглый стол там был. Вот я практически провел целый вечер там со всеми борцами, со всеми судьями. Тоже я сейчас совершенно по-другому смотрю на эту татарскую кряж-борьбу. На очень высоком уровне он прошел. В целом, организаторы были очень довольны нашей командой. Говорят, вы такие прям молодцы. Много людей смогли в итоге подготовить. Вот, мы футбол, настольный теннис, шахматы, нарды все провели. Вот, к сожалению, очень много ребят, кто были заявлены в прошлый раз, уже уехали домой, потому что студенты молодые. Но в целом всем благодарен. Алсу, салям. Вижу у тебя в руке медаль или какой-то диплом. Расскажи, пожалуйста, откуда они? Сегодня была межнациональная спартакиада, и я участвовала от нашего штаба. Организатором был Тимур. Он подавал заявку и занимался организаторскими делами. Вот, мое дело было сыграть в настольный теннис, соответственно, занять призовое место. Там было около 6 игр, наверное. И вот так все сложилось. Афарин, поздравляем тебя. Спасибо. В общем, всем большое спасибо, кто участвовал. Сәлам, кайсыларыгыз белми, кызлар, егетләр, хәерле кичләр, исәннәрмесез? Исемем Рифкать була, кул чапсагыз да ярый. Бәлки кайберәүләр белән әле танышып бетмәгәнбездер, ә шулай да таныш булыйк. Җәмәгать нәрсәдер дип әйтер идем инде, җәйнең матур вакытлары, Сабантуй чорлары. Сабантуй дигәннән нәрсә дип әйтер идем инде. Бүгенге кичәдә дә, Сабантуй гына түгел, бүгенге кичәдә тырышып үзебезчә татарча җырларга. Бер күрүше үзе бер гомер дип юкка гына татар җырламый. Шуңа күрә белгәнчә, хәлдән килгәнчә һәрберегезне сорыйбыз, аралашыйк, җырлашыйк, күрешик, үзебезчә татарча онытмыйк. Шулай бит. Бер сүзем бар, һәрберегезгә тыңлап карагыз әле. Татар теленең тәмен белмичә, күпме генә гыйлем алсаң да, наданлыктан ары кителмәс диләр борынгыларыбыз. Аңлашылса, миңа калса, артыгы монда өстәллек тә түгел инде. Шулай бит инде. Шуңа күрә рәхим итегез. Бүгенге кичәдә инде матур сөйләшүләребезне, теләкләребезне, бәлки алар да яңгырар. Җыр белән дә кушыйк. Җыр белән дә өстәсәк, бигрәк тә матур, килешле булыр дип уйлыйм. Шулай бит инде. Теге юкка гына әйтмиләр бит инде. Тел белән әйтеп бирә алмаганны җыр әйтеп бирә диләр. Җырлап бирсәң, үтемлерәк була. Шулай бит. Ятларны яр иттең, еракларга киттең, янгын утка мине салдың. Шымыр чәчкәме диеп, иркәләп һәм сөеп, йөрәгемнән урын алдың да. Ятларны яр иттең, еракларга киттең, янгын утка мине салдың да. Ялгышуым кешен кичер дисең, кичер, кагымга кагып ярама. Син онытма, мәхәббәттән өстен язмыш бар безнең арада. Якты яшьлек язын, тәүге сөю назын, кем сагынып искә төшерми. Йөрәк инде күптән сине гафу итте, тик акылын гына төшерми. Якты яшьлек язын, тәүге сөю назын, кем сагынып искә төшерми. Йөрәк инде күптән сине гафу итте, тик акылын гына төшерми. Сине яратам, сине Татарстан, горур Ватан өчен яратам. Җан иркәм, әнкәм телем өчен, татар телем өчен яратам. Җан иркәм, әнкәм телем өчен, татар телем өчен яратам. Тиз үстергән гөлләрегез Чаңгырдай аяз булсын киләсе көннәрегез. Салкыннарда тиз тузмасын үстергән гөлләрегез. Чаңгырдай аяз булсын киләсе көннәрегез. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Онытма шәфкатьләреңне, анлат инде бер азга. Сыйнап, сыйнап чәчләреңне биргәле бер назга. Утыр әле янарыма, ял булсын Җаннарыма, син утырсаң янарыма, ял булсын җаннарыма. Көннәренә ашлык кына салкын кана бетмәсен, өстәп тә сөю ялкыны гел өсти күрдертмәсен. Утыр әле янарыма, ял булсын җаннарыма. Син утырсаң янарыма, ял булсын Килә килә бер сөйләсен, утыр әле янарыма, ял булсын җаннарыма. Син утырсаң янарыма, ял булсын җаннарыма. Утыр әле янарыма, ял булсын җаннарыма.